Сагыз, менә монда әйттеләр бит инде, көмеш кыңгырауның күп булган тиражы дип әйттеләр. Әмма сез исәпкә алыгыз, хәзерге вакытта интернетта да укыйлар. Менә моңа сез дә үзегездән өлеш кертә аласыз. Менә монда күпме кеше утыра. Әгәр дә шушы безнең очрашудан һәрберегез Инстаграмгамы, ВКонтактегамы берәр хәбәр куеп, кызыклы баш исем язып, шуңа куйсагыз һәм көмеш кыңгырау дип билгеләсәгез, һәм хэштег та куйсагыз көмеш кыңгырау дип. Монда аны укучылар тагындар да. Мин газетаны укучылар һәм сайтын укучылар киләчәктә тагын да күп булыр дип өметләнәм. Һәм менә Нәсимә апа кебек, менә сез дә киләчәктә менә шушы яшьтә сез монда хөрмәтләнерсез, безне киләчәк булыр дигән ниятдә калам. Яңакларны куегыз, урнаштырыгыз, кыңгырауны билгеләп үтегез. Рәхмәт.